Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün газиз милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм, Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телим. Бүген 26 июль, чәршәмбе. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән кызыклы икән, әйдәгез шуларның берничәсен карап үтик. Бүген 26 июль халыкара апалар һәм абыйлар бәйрәме. Бу кешеләр бала тәрбияләүдә мөһим роль уйный. Үзләреннән кечкенәләргә киңәшләр бирәләр, тәҗрибә уртаклашалар, кай чакта тормыштан бик иртә киткән әти-әниләрен алмаштыралар. 26 июль парашютчылар көне. Бәйрәмнең тарихы 1930 елның 6 июленнән башлана. Бу көнне Воронеж шәһәре янында Борис Мухортов җитәкчелегендәге парашютчылар төркеме самолетлардан сикерүләр сериясын үткәрә. Бу вакыйга Россиядә парашют спорты белән күпләп мавыгу башлангычы була. Аны үткәрү датасы бәйрәм көне булып билгеләнә. Соңгы елларда Россиядә парашютчылар көне киң популярлык алды. Бәйрәм чаралары профессиональ даирәләрдә, шулай ук экстрим һәм әлеге спорт түрен яратучылар арасында уза. Сабан туе елдан ел яңара барса да үз асылын югалтмаган, халыкны берләштергән, очраштырган, күрештиреп, хәл-әхвал белештергән бәйрәм ул. Тормыш мәшәкатьләре белән күзгә ак-кара күренми чапкан бер чорда да милли бәйрәмебез үзенә тартып, халык үзе үткәрергә ашкынып торган, көтеп алган чара бит ул. Буа районының Исәк авылы җирлегендә аны икеләтә бәйрәм итеп үткәрәләр. Сабан туе белән бергә уйнагыз гармуннар төбәк-ара фестивале дә уза. Безнең иҗат төркеме Исәк авылында булып тапшыру әзерләде һәм хөрмәтле тамашачыларыбыз сезнең хозурыгызга тәкъдим итә. Исәк авылындагы сабан туе башланырга тора. Безнең экспресс паровоз кузгалып китте. Киләсе тукталыш сабан туй. Сабан туе тукталышында мәйдан гөр килә. Шулай да бәйрәм башланганчы гаҗәп паровоз ясап килгән күл ширкене осталары белән танышыйк әле. Без сабан туена күптән әзерләнергә тындык иде инде. Менә балалар белән малай булышты, кыз булышты. Күл ширкене кулибиннары гына түгел, Буа шәһәренең Гөл Җамал ансамбле дә әлеге бәйрәмне ел буе әзерләнеп көтеп ала. Нәкъ җирдагыча сагыну хисе, туган якка кадер хисе оештыручыларны Исәк авыл җирлегендә ел сайын сабан туе белән бергә төбәк-ара уйнагыз гармуннар фестивален үткәрергә этәрә. Мин инде үз гомеремдә бик күп җирләрдә сабан туйларда булган кеше. Сабан туйлар әлбәттә һәр бер төбәктә үзенчәлеге бар. Менә бу Әлки белән Исәк сабан туйларын мин аеруча билгеләп әйтәсем килә. Узган ел Әлкидә булдык, мин шаккаттым. Гармунчылар фестивале. Бу бит гармун ынтылып барган вакытта гармун шушындый фестиваль үткәрү бу гаҗәеп күренеш булды. Мин шу хәллек тәэсирләнеп кайттым. Тәэсирләнерлек тә мәйдан тутырып гармунчылар җырлап уза. Татарстаннан тыш фестивальдә катнашырга күрше Чувашия Республикасыннан да, Ульян өлкәсеннән дә килүчеләр бар. Араларында яшьләр булуы да өметле киләчәк вәгъдә итә. Чыгыш ясарга килдем, баянда уйныйм. Мин асыл яр җырын уйныйм, сезгә дә уйнап күрсәтәм. Ярый әле авылга сабан туена моң кайтаручы Әмир кебек сәләтле балалар һәм авыл сулышын даими кайгыртып йөрүче Ирек Закиров кебек фидакар кешеләр бар. Калса сабан туеның милли телне саклау, милли гадәтләрне саклау, милли мәдәниятне саклауда аның өлеше һәм әһәмиятлеге бик зур. Милли гореф-гадәтләрне саклаучы бәйрәмнәрнең әһәмиятен зур өлеш кертүен Буа районы хакимияте җитәкчелеге дә, Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре дә яхшы аңлый. Әнә сабан туе паровозында үзләре дә бер төркем кунаклар белән бергә бәйрәм мәйданына килеп җитте. Бәйрәм аланы капкасы да күптән ачып куелган. Мондый бәйрәмдә хисләр җилкенми мөмкин түгел. Әнә бит яшьлеген сагынып әбиләр дә сабан туе мәйданына ашыга. Туңдырма ашау бәхетенә ирешкән балалар да шат. Гармунчылар да тагын бер кат гармун телләрен барлый. Сәхнәгә чыккач, бәт ичмасам диярлек булсын дип тырыша.
авыл киләрен, яшьлек хатирәләрен яңарткан арада Сабан туе һәм Уйнагыз гармуннар фестиваленә хәер фатиха бирелде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иман нуры иңдереп яңгыраган дога, шөкер, милли гореф-гадәтләребезне чагылдырган чараларда гадәти күренешкә әверелде. Сабан туйлары ул безнең гореф-гадәтләрне саклап, милләтне, динле, шул ук туганлыкның җепләрендә ныгдатырган бәйрәм. Чөнки менә шушы көнне без җыелабыз туганнарыбыз белән. Шул ук вакытта әти-әниләребезнең хәлләрен белергә кайтабыз. Инде бигрәк тә менә ахыргы елларда шунысы сөендерә, Сабан туйлары хәләл үтә. Әйе, имамнарыбыз белән башланып китә. Бисмилла белән башланып китә икән, ул хәерле эш. Хәерле эшнең тагын бер дулкынландыргыч мизгеле. Талгын җәйге җилдә Татарстан дәүләт флагы җилферди. Сәхнәдә район җитәкчелеге, Татарстан Республикасының агросәнәгать ветераннары советы һәм буа якташлык җәмгыяте тарафыннан авыл хезмәтчәннәрен бүләкли. Республикада агропромышленность сәнәгате ветераннар советы белән ул бүләкләрне дә оештырып җибәрдек. Ул эшләгән ветераннарыбызны мәйданга чакырып бүләкләр бирү батыр булган кебек. Батыр кебек булган мөхтәрәм ветераннардан тыш авыл данын күтәргән эшмәкәрләр, мәдәният хезмәткәрләре дә бүләкләнде. Ирек Закиров, Илгизәр Гайфетдинов кебек ярдәмчеләрен игелекле хезмәтләре өчен халык алдында аерым билгеләп үтте. Аның ярдәме белән 4 ел дәверендә без 16 авылга хәтер ташлары куйдык. Бер ел эчендә Исәк авылында ферма төзеп куйган Ранис Әхмәтҗановка да рәхмәтләрен җиткерде якташлары. Хәзер анда 50 баш савын сыеры бар. Димәк, авыл яңара, авыл өчен иң кирәкле һөнәр ияләре буа ветеринар техникумында әзерләнә. Балаларны кеше яшьтән һөнәргә өйрәтү өчен без менә шушындый мәйданчык эшләдек. Ул инде безнең Буа ветеринария техникумының академия профессия дип атала. Бик күркәм башлангыч, әмма бала-чага үсмерләр өчен Сабан туе ул күңел ачу, ярышларда көч сынау. Барысына да өлгерергә кирәк. Уеннар елдагыча гадәти дөрес элекке заманнардагы кебек уңганлыгын күрсәтергә теләп мәйдан уртасына су ташырга яшь киленнәр чыкмый. Аның каруы балалар һәр ярышта бик теләп, чират торып катнаша. Анысы да милли бәйрәмне саклау өчен киләчәккә җирлек. Бу җәһәттән район җитәкчесе Ранис Камардинов та сынатмады. Беренчелекне яулар өчен Сабан туе мәйданында да эштә дә төгәллек һәм тәвәккәллек кирәк. Быел милли мәдәният, гореф-гадәтләр елы безнең районыбызда авыл көннәре, Сабан туйлар ел сайын үткәрәбез без. Исәк авылында Эрик Мунирович, Әлки авылында Раил Шагарович, Тинчәледә Радик Раович, Аллаға шөкер, ел сайын шушы бәйрәмнәрне үткәрәбез. Ранис Камардинов әйткәнчә, әнә шундый үз төбәге өчен җан атып йөрүче шәхесләр булганда авылның киләчәге өметле. Тел, гореф-гадәт, милли традицияләребез сагында торучы авылларыбызның сыналу чоры, тамырларын онытмаган, буыннар арасындагы рухи бәйләнеше нык булган авыллар заман сынауларын үтеп киләчәккә атлый, башкаларга үрнәк була. Исәк авылы Буа шәһәреннән 30 километр ераклыкта Чуаш Республикасы чигендә урнашкан. Шуңа да Исәктә берәр чара үтсә, күрше республикадан да милләттәшләребез бик теләп катнаша. Авылда көннән-көн үзгәрешләр арта бара. Тиз арада күркә, сыер фермалары төзелде. Капчык тегү цехы ачылды. Әле авылга кайтырга теләгән гаиләләргә торак мәсьәләсе дә хәл ителеп килә. Бүген исә бәйрәм, анысы да халыкка кирәк. Аны bir beyramda şartılması ilmin. Ol sami avul halkının kıtıp algan, yaratkan beyrami. Ana şımıla bit, bala şagası da, Ebi babayı da kilgen, onların kiyim salonlarında kiyenler alarmadır idi. Onlar bunda özlerinin alılar bulsa, yaş vakit işkeçle butura, bala şagayında ol, sıklanıp, bulay da bulayken, Saban tuylarda bulayken de uylab oturab edi. Mine avulның негізі инде bu. Исәк Сабан туе кызганнан кыза бара гармончылар килә, менә монда Чәчкәп авылыннан Гөлнур Сәләхова килгән. Ул безгә авыл көен уйный, әйдәгез башта бераз тыңлыйк әле. Менә
şuşulay Gülnur apa, yaşaklarda indi Sabantuyda yürgenleriniz iske düşemi? İyi var, ilk bittiğinde maşinalar yok idi. Şunda vardır ilk maşina başlarında vardı Sabantuylarına. Sabantuyunda Tatar halkının milli beyramıydı o. Milli beyramga Gülnur apa garmonçu onығında alıp kelgen. Garmon mağın yalğız oynavuşlarda, ansambillerde yangırattım. Garmonçular oynavına beye berip oturuşu jüri əgzələri də tüzmədi. Bir yaşlıkta bir qartlıqda degəndəy səhnəgə çıktım. Eyde Dusqay Ferit tartıp jiber, biz yaratkan dertlikilerini eş pişirip ilde yıklağanlar. Uyat eli kızlı ilerini, uynat eli bizninkilerini. Biz yaşlıkta şulay garmon tartıp, et erdirip yerdik tün boyu. Etirdirdik, kişi kıldirmedik, saban sırdık ızın gün boyu. Usta bulsan şunday bol, mine kimlerden örnek alırga kerek? Avullarda yeriyim, kim güne yok. Bar mıngısız unda, bar mıngsız. Mıngsız avul jirde görmesem de, min bir avul gördüm, garmonsuz. Partiratın yaşlı keşekleri, vakti jitmiş ingen şekilli, nidir jitmiş janға. Avul yıklı, sandugaçsız urman şekilli. Mine garmonsuz Tatar, ol sandugaçsız urman. Garmonun tartıp jiverse, көңіллерде sandugaç sayratuşu Rinat Shakirov Apas rayonundan kelgen. Бұлай сыздырғаш фестивалінің гран-приіне лайық болуы табиғи. Меңа міне 73 яш, 60 ел міне шушы тәлген гармонына қолдан чырмеменде. Апас районында бола тұрған барлық мәдени шараларда да қатнашырға тырышам шылай yok. Республикада уза тұрған мәдени шараларда да гармон біле қатнашабыз. Шо дипломлар да аларға туры келді шулай. Ну, гран-при міне бірінші тапқыр шулай, мен бек қатышат. Татар халқының милли бәйрәмендә катнашуына Африкадан келген Оливер Мукенди да шат. Аңа қушылып халық қана түгел, хәтта күрәшче биләге сабан туйы тәкәсе дә бийде. Sine kara kuzlarım, sine yangamle suzlarım, yanam yine yüzlerim. Sine kara kaşlarım, sine kara kuzlarım, sine yangamle suzlarım, yanam yine yüzlerim. Min seni yaratam, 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 min sine beraber, uzame karatam. Min seni yaratam, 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 min sine beraber, uzame karatam. Sine kedem, saber bidem, kirekimin avudan. Min seni yaratam, yaratam, yaratam. Min sine beraber, uzeme karatam. Min seni yaratam, yaratam, yaratam. Min sine beraber, uzeme karatam. Min tatarcha bik ezbelem, beyrem belem dostlar. Beyram bilen dostların, sınıftaşların kutlarına Elkiye İsmailova yıl sayın Şallı'dan koydum. Bigerekte jırlaular, Ali Bir'nin jırlağı, Vadim Zakharov'ның jırlauları bana şey dikti. Şallı'dan hem şunları kürüge koydum. Туған яқ бәйрәмендә җирле артистлар да сынатмады. Хәтта Сабан туйы хөрмәтенә махсус шигырь язып кайтучылар да шатлыгын уртаклашты. Оештыручыларга рәхмәтен җиткерде. Рәхмәт игътибарыгызга, тагын бер кат бәйрәм белән сезне. Бик көтеп алабыз, Сабан туйларын жаратабыз. Мына танышлар белән очрашабыз. Без Мәскәүдә торабыз. Асиядә Мәскәүдә торадыр. Без бергә общежитиедә торып бергә яшәдек. Җәй генә монда кайтабыз. Исәк авылында торабыз. Сабан туйлары мына кешеләр күрергә бик зур рәхмәт Ирек абыйга, конечно. Шушындай яхшы Сабан туйлар оештыра, Әлкидә дә, Исәктә дә.
Туган төбәккә ярдәм итү һәрберебезнең бурычы дип саный буа якташлык җәмгыяте вәкилләре. Кичкенә мул авыл, зурма авыл. Нинди булма санда халык яши. Ул халыкка рәхмәт изеннән булса да, ул сабата үткәреп, аны җыеп үткәрә кирәк. Менә бүген буа администрация башлыгы, аның коллективы белән бергә Ирек Мөниров Закиров безнең буа якташ җәмгыятенең җитәкчесе буларак, менә ул бүген шундый матур Сабантуй үткәрә. Менә сакланырлык. Ирек Мөниров якташлар җәмгыяте буларак ул безнең республикада районнар арасында җитәкче, алда баручы, өндәп баручы һәм безгә ул үрнәк. Менә монда да үрнәк. Бәйрәмне оештырган буа якташлык җәмгыяте президенты үзе дә Исәк авылыннан. Бу ел Сабантуй бик әйбәт. Беренчедән кояшлы көн, җәй көне, икенчедән сизелеп тора, бик кунаклар кайтканнар, читтән кайтканнар, халыкның көтеп алганы сизелә һәм халыкның Сабантуйны кабул иткәне сизелә. Бәйрәм рухы бар бүгенге көндә, бүгенге бу аламда. Әнә шулай күмәк көч белән бергәләп тырышсаң гына бу тормышта алга барасың. Мәйданда батыр бер генә була. Быел Исәк Сабантуйның абсолют батыры Марат Миначев. Кешелекнең үзе шикелле ул. Борынгыдан килә бәйрәмнәр. Шатлыкларын бәйрәм итә кеше. Бәйрәмнәрдә олы ямнәр бар. Менә шундый күңелле бәйрәм ул Сабантуе. Кадерле тамашачылар, бүгенге шулар иде. Һәр барчагызга матур көн теләп без саубуллашабыз, исән-имин булыгыз. Тапшыруыбызны ямьле төркеме башкаруында бик матур җәйге бер җыр белән тәмамлыйбыз.